Нәзира ханым, сіз шушы музейда ничә ел эшлисез инде? Тағы бір елдан 30 була. Менә кунаклар күп буламы инде монда? Аллага шөкер күп. Мәктәп балалары читтән килгән. Мәктәп балалары читтән килгән туристлар бір елга 10 меңнән артык кеше Менә үтә бездә. Чулпан Муса кызы Җәлилова килә бит, еш киләме монда? Аллага шөкер. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Елга 2 мәртәбә. Ел аннан тышта очрашып торабыз. Әле менә күптән түгел генә без аның белән бергә Минзәләгә барып кайттык. Анда белгәнегезчә яңартылган паркта Җәлилнең бюсты ачылды. Бик әйбәт итеп әзерләнгәннәр. Паркка бик яхшы, менә президентыбызның программасы нигезендә бик яхшы реконструкция эшләнгән һәм бюст бик әйбәт урынга куелган. Муса Җәлил темасы әле теге тузан кумый маңа искермиме бу? Һәм менә без сөйләгән әйберләр, Чулпан ханымның һәм башкаларын язган сөйләгән әйберләренең мәгънәсе хәзер нинди хәлдә? Менә беләсезме, һәрбер ширның бит инде аның үз карашы. Җәлилне өйрәнү фәне бар, аерым фән шундый бар дип әйтер идем мин. Һәм менә шушы фәнгә инде үзләреннән тиешле дәрәҗәдә эшләп үзләренең хезмәтләрен куйган кешеләр бар. Һәм бу теманы әле яңадан да өйрәнергә кирәк дип уйлыйм мин үзем. Чөнки Җәлил ул шундый шәхес, һәрбер халыкның йөзек кашы була. Менә Тукай, Җәлил безнең халкыбыз өчен нәкъ менә шундый шәхесләр. Һәм өйрәнгән вакытта әле аны барбер 100% мин бөтенесендә беләм дип әйтергә ярамый. Яңалыклар бит табыла тора. Менә мобиль дәфтәрләренең факсимиль басмасы басылганнан соң без игътибар иттек, Җәлил хәтта шигырьләрендә ничә юл булганына хәтле теркәп барган. Менә бу бит инде аның үзенең иҗатына булган карашы. Аннан соң инде 90нчы елларда теге илләр арасында границалар ачылганнан соң дип әйтим инде, Ирактан, Америкадан ук җәлилчеләр кулларын куеп дөнья белән саубуллашкан Коръән Казанга кайтты. Инде 21нче гасырда эзләнүләр аркасында без бик рәхмәтле каршылык музейында эшләүче хезмәткәрләргә Германиядәге һәм шулай ук үзебезнең Мәскәүдәге милләттәшләребезгә бергәләп кулга-кул тотынышып эзләгәннән соң гына табылды бу документ. 2001 елның суд карарының күчермәсе табылды. Һәм менә шушы документка нигезләнеп 2002 елны Германиядә каршылык музейында җәлилчеләргә багышланган зур булмаган экспозиция ачылды. Менә булар бит инде һәрбер буынның үзенең өстәмә рәвештә эзләнүләре һәм нәтиҗәсе. Менә Җәлилне өйрәнү, аны аңлату, аның истәлекләрен саклау буенча соңгы вакытта, соңгы елда, 2 елда нинди зур вакыйгалар булды? Чулпан ханым бит ул бер вакытта да буш кул белән килми. Менә ул бүләк иткән Моцартның «Свадьба Фигаро», Фигароның туе дигән клавиры безнең музейның экспозициясенә куелган. Узган ел ул безнең музейның фондына Җәлилнең үзе исән вакытта чыккан 29нчы елны чыккан китабын бүләк итте. Аннан соң инде Алтын чәчнең беренче басмасын бүләк итте. Менә булар бит инде безнең музейның фондын тулыландыралар, байлыкны арттыралар. Быел да ул буш кул белән килмәгән. Менә безнең музейның экспозициясендә 4 сөлге саклана. Ул 5нчесен алып килгән. Әминә ханымның куллары беләнме чигелгән сөлге ул. Халкыбызга төс булган аппак төстә. Төбәкләрдә менә Җәлил исеме белән бәйле урыннар, менә сез әйтеп киттегез, музейларында яңа һәйкәлләр куела. Алар сезнең тормышта чагыламы? Чулпан ханымның тормышында Мәскәүдә бар бит хәзер бер урында. Менә беләсезме, безгә килеп кергән тамашачылар дип әйтимме соң, инде безгә килүчеләр арасында ишектән кергәндә үк без Мәскәүдә Муса Җәлил урамында яшибез. Бу кеше турында безнең күбрәк беләсебез килде. Шуңа күрә без сезгә килдек диләр. Әле 3нче көн генә Новосибирскидан кунаклар булды бездә. Алар да Муса Җәлил урамында яшиләр. Менә күрәсезме, бу нинди ул менә теге йомгак бит инде ул бара зурая. Менә шулай итеп. Чиләбедә дә, Екатеринбургта да Җәлил белән кызыксыну юкка түгел. Җәлил дә бит үз вакытында бу юллардан йөргән. Без хәзер аның юлларын, аның артыннан барабыз шикелле тыела минем үземә. Менә без Җәлилнең 110 еллыгын билгеләп үткән вакытта Чулпан ханым белән балалар белән бергә Германиядә булдык. Анда яшәүче татарлар шундый зурлап әзерләнгәннәр, махсус безне чакырдылар. Җәлилне җәзалаган урынга алып бардылар. Бу беләсезме, менә
бу безнең өчен бу бик шундый тетрәткеч вакыйга булды, тетрәндергеч вакыйга. Беренчедән, ул урын сакланган, ул мемориаль итеп төзекләндерелгән, эшләнгән, ләкин безнең өчен инде ул теге ниндидер бер музей буларак итеп кабул итмәдек без аны. Менә шунда аларның соңгы сулышлары алынган. 3 минут интервал белән 11 татар баласының башын кескәннәр. Һәм мин Чулпан ханымга нихәтле авыр булганын үз күзләрем белән күрдем шул урында. Минем өчен шуңа күрә икеләтә авыр булды. Бу йортта алар бәхетле булганнар. Бу йортта алар бәхетле булганнар. Бу йортта бергә булганнар. Чулпан ханымның бала вакыты шушында үткән. Шуңа күрә менә безгә килүчеләр дә бу йортны беренче чиратта менә шушы гаиләнең нихәтле бәхетле булганын тоеп күреп китәләрдер дип уйлыйм мин. Ул Җәлил шушыннан сугышка киткән. Ул бит инде илебезнең азатлыгы өчен. Аллага шөкер, һәр кем Казанга килгән, Казанда яшәгән, килеп Җәлил өенә, Тукай өенә, Насири өенә, якында әле Максим Горький өенә килеп, шуның рухына, шушы шәхесләрнең тарихына кереп, яшәп сулшалып китә алар. Нинди бәхет. Әйтәсе юк. Музейлар алар менә шул ягы белән дә атышлыдыр дип беләм мин. Чөнки монда килгәч бердән белмәгәнеңне белеп китәсең, икенчедән үз күзләрең белән күреп китәсең. Бу китап ул бер нәрсә, ә монда экспонат ул икенче яктан кеше турында сөйли. Ә безнең музей Әминә ханым аркасында дип әйтер идем мин. Нәкъ менә Әминә апа 40 елдан артык саклаган экспонатлар, төп нөсхә булган экспонатлар безнең музейның экспозициясенә куелган. Һәм безнең музейның байлыгы менә шуның белән дә аңлатыла.